галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһның рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, әй иман ияләре, һәрберегезне дә тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Тақвалык, ягъни аның әмерләрен үтәп, харамнардан тыелу Аллаһның рәхмәтенә һәм җәннәтенә илтүче иң хәерле, иң туры юл булып тора. Аллаһ Тәгалә Юнус сүрәсенең 62-64 аятларында әйтә: Әлә инна әулия Аллаһ, Аллаһның әулияләре, ягъни Аллаһыга тугры булган, аның яраткан дуслары ди. Ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Булмас аларга һич бер курку ди, һәм алар кайгыга төшмәсләр ди. Әлләзина аману, һәм Аллаһ Тәгалә үзенең әулияләрен сыйфатлап дәвам итеп әйтте. Әлләзина аману ва кану яттакун. Алар Аллаһ Тәгаләгә иман китерделәр һәм тақва булдылар. Аның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелдылар. Лахумул бушра фил хаяти дунья ва фил ахира. Сөйеніш булсын, шатлык, бәхетләр булсын аларга, диде Аллаһ Тәгалә, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Ла табдила ли калиматиллаһ. Аллаһның сүзенә үзгәрү алмаш юк. Аллаһ әйтте икән, булды. Залика хувал фаузул азим. Һәм бу нәрсә диде? Бүйек җиңүдер диде. Юнус 62-64. Аллаһ Тәгаләнең зур хикмәтләренең берсе, без җәмәгать тормышыбыз бик бәйләнгән юл дигән нәрсә белән. Юл. Урысча әйткәндә путь, дорога. Һәм без бу сүзләрне көн сайын әллә ничә мәртәбә кабатлыйбыз. Юл кешенең үз эшенә тормыш юнәлешендә ала. Аның юлы шундый диләр, ягъни аның уе, фикре. Юл ул динне дә үз эшенә ала. Ихдинас сиратал мустақим. Безне туры юлдан алып барсаң иде дибез. Ул кешенең җәяүләп яки атына утырып барасы юлын да аңлата. Юллар хакында бик күп шигырьләр язылган, бик күп җырлар җырланган. Һәр дәүләтнең конституция канунында да юл бик күп искә алына һәм күбебез өчен таныш юлда йөрү кагыйдәләре дә, правила дорожного движения да һәрбер дәүләттә, цивилизациялы дәүләттә әлбәттә ул булдырылган. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең бу кышыбыз бик уңышлы килде. Әлхәмдүлилләh. Ничә еллар бу кадәр безнең кар күргәнебез булмады. Әбиләр дугаларында кылалар иде, язлар бәла казасыз гына килсен дип. Шуңа күрә бәла казасыз су басулардан башка язларыбыз килеп, җир басу кырларыбыз, урманнарыбыз, табигатыбыз үзенең суларын рәхәтләнеп эчсәләр иде, иншаллах. Кар күп булудан безнең җәмәгать юлларыбыз тараеп китте. Һәм киң итеп атларга күнеккәннән соң тар юлга калу ул бик мәшәкатьле икән. Чөнки без бит өйрәнгәнбез на широкую ногу рәхәтләнеп киң юллардан йөрергә.
Бұлар біраз тарайып кетті. Һәм еш қына минлігіңні жеңіп, қаршыға ұшыраған машинаны да үткәріп жіберу қай вақыт бик ауыр екен. Субханалла. Аллахның динінде һәр жан иесінің генә түгел, хатта жансыз болған һәр нәрсенің де хақлары бар. Һәм ул хақлар үтәләргә тиеш. Бүген біраз гына юллар хақында, юлның хақы турында насихатлар булыр иншалла. Чөнки син барган яки син туктаган юл ул бик күп кешеләрнең хақы белән бәйле булырга мөмкин. Шуңа күрә юлның хақында мөселман белергә, өйрәнергә һәм үтәргә тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям безне юлларны чиста тотарга, кирәк булса чистартырга өйрәтте, чакырды. Һәм юлны чистарту ул иман агачының бер ботагы булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям иманның 70-кә якын ботагы булса ди, шуның иң зурысы ла илаха иллаллах булса, иң кечкенәсе имататул аза ани тарик диде. Юлда яткан шүпне алу диде. Юлда яткан киртәне алып кую иманның бер ботагы дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Шулай ук Имам Муслим җыентыгында килгән хадистә Пәйгамбәрбез миңа өммәтемнең яхшы һәм яман эшләре күрсәтелде ди. Минем өммәтем эшли торган яхшы һәм яман эшләр күрсәтелде ди. Юл өстеннән кешеләргә кымаучаулап торган нәрсәләрне алу өммәтемнең изге гамәлләреннән булды ди. Ягъни кешеләргә кымаучаулап дигән сүз кешегә авырлык китерә торган. Кешегә мишәт итә торган урысча әйткәндә. Әйберләрне алу өммәтемнең изгелеге булып күрсәтелде ди. Мәчет эчендә төкереп кую һәм ул төкерекне күммәү, аны бит кеше киргән саен күрә ул төкерекне. Шулай бит аны күммәү өммәтемнең яман эшләреннән булды ди. Шуңа күрә өммәтемнең яхшы эшләреннән юлны чистарту булса, кешеләрне авырлыклардан имин кылу булса, өммәтемнең начар гамәлләреннән нәрсә диде? Төкереп куеп, шул төкерекне күммәү диде. Бу Имам Муслим җыентыгында килә. Һәм җәмәгать юл чистартуның хикмәте нәрсәдә? Просто юл чиста, шуңа рәхәт кенәме? Юк. Юл чистартуның хикмәте нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям? Кешеләргә кымаучаулап торган нәрсәләрне алу. Нигә юл чиста булырга тиеш? Нигә юлдагы яткан ташны, кирпечне алырга кирәк? Чөнки ул таш, ул кирпеч, ул чыкыр, ул канализационны ачып калган люк, тишек, ул ботак, ул башка ниндидер нәҗисләр һәм башкалар, ни өчен аларны алырга? Чөнки алар кешеләргә авырлык китерә. Менә шушы кешеләргә китергән авырлыкны алып ату өммәтемнең изгелеге диде. Шуңа күрә кешегә юлны ачу, тормышын җиңеләйтү, менә бу нәрсә безнең динебездер. Шушы ният белән, ягъни ул шүпне син аласың икән, шундый ният белән бу шүпкә бит бер әби абынырга мөмкин. Юлда яткан кирпечкә машина менеп, юл фаҗигасы булырга мөмкин. Дискысын кәкрәйтергә мөмкин. Аның покрышкасы йыртылырга мөмкин. 10 мең, 5 мең, башка чыгымнары булырга мөмкин. Син шундый ният белән, әгәр дә шул әйберне алсаң, менә шушы изгелеккә иншалла ирешәсең. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Хәтта әгәр дә агач ботагын кеше алып ата икән, кеше шушыңа абынмасын әле, интекмәсен әле дип, шушы агач ботаганы җәннәтле итә диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям Сахих Муслимда килә, мин ди җәннәттә рәхәтләнеп ятучы бер кешене күрдем ди.
Ягъни җәннәт нигъмәтләрен ашый, эчә, җәннәт ятакларында бер кешене күрдем ди. Ул үз тормышында юл уртасында үсеп, кешеләргә йөрергә авырлык китергән агачны алып куйган ди. Бер агач үскән кеше юлында. Һәм кешеләр ул агачны бу яктан мәшәкать белән үтеп китәләр, бу яктан, һәм ул бу бит кешеләргә зыян китерә дип, шушы агачны алып куйды ди. Аллаһы Тәгалә шуның сәбәпле карагыз, аны җәннәткә кертте ди, һәм ул җәннәттә җәннәт нигъмәтләрен ашап, шулар белән ризыкланып ята ди. Шуңа күрә җәмәгать, әлбәттә бу хакта башка хәдисләр дә бар, ләкин инде хутбабыз чикле булу сәбәпле мин шуп алуның фазиләтен күрсәтә торган хәдисләрдән туктыйм. Ләкин шуны әйтәсем килә, юлларны чиста тотуның, юл өстендә яткан шүпләрнең, киртәләрнең алып куюның савабы күп. Әмма шул чиста булган юлларда киртә китереп чыгаручыларга, чиста юлларны пычратучыларга булган җәза да зур. Моны да онытырга ярамый. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям һәр изгелек садака диде. Кешегә кыйыдан шилек белән алган суыңны кемгәдер бирүдәген садака диде. Капчыгын күтәрешеп җибәрсәң дә садака диде. Атка менә алмаганга ярдәм итсәң дә садака, йыгылганны торырга булышсаң да садака дип Пәйгамбәребез садакаларны санап китте. Шуннан соң сахабалар сорады: "Буларның берсен дә булдыра алмаган кеше нишләсен?" дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кешегә зыян китермәсен диде. Шуңа күрә юлларны чистарта алмыйбыз икән. Әйдәгез без аны пычратмыйк. Кем өчендер пычратмауда садака булыр иншалла. Һәм әгәр дә юл өстендә булган киртәне, шүпләрне алу өммәтнең изгелеге дип аталса, ул шүпләрне үз кулың белән булдыру нәрсә дип атала? Шушы сорауны үзебезгә бирик. Әгәр кешегә мәшәкать китерүче агач ботагын алып кеше иҗмахка керсә җәннәткә, ул киртәләрне булдыручы, кешеләргә мәшәкать, авырлык китерүче кая керә кыямәт көнендә? Менә бу сорауларга без җавап бирик. Рәхим, шәфкать иясе булды Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шу кадәр йомшак иде. Ләкин кешеләрнең йөргән юллары хакында ул каты булды. Һәм Табарани риваятында килә, моны хадис галимнәре сахих диделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кем мөселманнарга йөргән юлларында иза, борчу китерсә ди, беспокойство китерсә ди, аңа ләгънәт ваҗиб булды ди. Аңа каргыш, проклятие тиеш булды ди." Менә бу җәмәгать йомшак хадис түгел, Алла сакласын. Әгәр дә син үзеңнең ниндидер гамәлең белән, ниндидер эшең белән мөселман үтеп барган юлда мәшәкать тудырсаң, авырлык китерсәң, ләгънәт тиеш булды ди. Ләгънәт нәрсә дигән сүз ул? Аллаһның рәхмәтеннән мәхрум булсын дигән сүз. Да проклянет его Аллаһ дигән сүз. Алла сакласын, бу иң зур авыр җинаятләргә генә әйтелгән сүзләр бу, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм бер вакыт Бухари Муслимда, Сахих Муслимда килә, Бухарида түгел. Бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай сахабалар белән утырганда иттақул ла'инайн диде. Остерегайтесь двух проклинающих диде. Ике каргаучыдан сак булыгыз диде. Сахабалар куркып калдылар. Я Расулаллах, кемнәр саңалар? Ике каргаучылар. Берсе ди, юл өстенә хаҗат үтәүчене каргый ди. Один проклинает того, кто справил свою нужду на дорогу, диде, где ходят люди, диде. А второй проклинает того, кто справил нужду под тенью дерева, где отдыхают люди, диде. Карагыз, юл өстенә кемдер йомышын үтәп куя икән, һәм икенче берәү рәхәтләнеп, гаиләсе белән бәлки, балалары белән шул юлдан барганда кемнеңдер шул тизәген күреп, эшендә сабырлыгы битеп,
бірәр сөз әйтеп қоя екен, тұтырып. Шул какаш кісі теге кішінің ізлеп табашақ. Аллахның ләғнеті шул кішіге түшешек. Бұл жамағат, бұл жеңілей бір түгел. Икі ләғнет қылушы. Хам екіншісі күләге дейді, өлеп қарағыз. 7-8 ғасыр. Шүл бойлап, арған, алжаған, талшыққан, бара. Оғаш, машалла, оғаш. Оның күләгесі бар. Оламда қазір бара, қазір оламда ял еті. Біраз еқла бала келген, анда кімдір өтеп қойған өзінің емішін. Алла сақласын, қарғы екен, бітінісі қабыл болады. Хам бүгін де жамағат, шүлде яшамасақ та. 21 ғасырда адым сайын кибет, суы, бітінісі болса да, қай вақыт табиғатқа барасың, паркқа барасың. Матур етіп, бір ұтырып, ғайлә білән, ял етімәлі дейсің. Рахатланып, бір табиғат білән хұзурланымәлі дейсің. Сен ұтырасы орында кімдір емішін өтеген, кімдір кешегіне гуләт еткен, андағы палтарашқалары, пиво бутылкалары, тігісі, бұсы, бүтінісі үйіліп қалған. Алла сақласын. Жамағат. Біз аны юқ деп көрген біз. Шында жамағат қарғышы түшірген мүмкін кішінің. Шоңа бұл мәселе исламда бик қатығы мәселе. Юлны, кішілер ял ете тұрған орынларыны шисталықта тұту, пішіратмау. Мәне бұл айбірлер жамағат бик мұхим айбірлер. Бик мұхим айбірлер. Хам Мындан бірнеше ел елік, мені гіл хатбаларды айтам. Менің үшін ол бик тәсірлі болды. Катар бетінде бик шундай бай дәулет, затлы дәулет. Шунда бір журналист, биш намазлы біздің мұсылман бір журналисті шығып кете командировкаға Японияға. Хәм ол ютубта бар, әлі неше передача түшірі Япония турында. Менә японлар алар Müslüman da түгел, алар Құр'ан да оқымайлар, шушы хадисләрне дә оқымайлар, ләғнәт булсын. Кім шушы эшләрне эшли дип оқымайлар. Ләкин ул бара паркка, яның отдельный айрым передача парк турында. Айрым передача Япониядагы туалет турында. Айрым передача ничек балалар Японияда мәктәптә идән жуалар, туалет жуалар. Прокуратурага да заявление бермей берсе дә балаларны шәтәләр дип өйрәтәләр кешене тәрбиягә. Шунда ол барып паркта таң қала, сүзсіз қала. Бір жерде урнылар жоқ. Біз бетінде, альхамдулилля, нинди цивилизацияға келіп жеттік, біздің паркларда урнылар қоя башладылар. Не үшін? Шөпні салыр. Анда көптен алып атқанлар урныларны. Не үшін? Чүнки анда идеологический уровеньда паркта шөп қалдырға ярамай, даже урныда. Кіші пакет тапшыға өзі білен. Хам шипс ашымы, пепси ішемі, бүтінісін иплеп пакетына тутыра, хам пакеті білен кері үйініп қайтып кете. Ол мында шөп қалдырға тиішті. Әгер де аның қоядыр нәрседір қиылса, ол аны шүгәлеп, гламурный қыз, гламурный жігіт шүгәлеп, ол аны шөпні үләннен жия газоннан. Хам иплеп кіне машинасына илтіп қоя. Бір кімде, хатта урныда шөп қой. Міне мұны жамағат біз мұны болашақтан сіңдіреге тиіш. Сабыйларға. Мұны боқшадан, детсаттан, мұны мәктепте математика үйреткен кібік, не файда сен аңа высший математика оқытып, 100 балға беріп, английский біліп, әгер да ол әйбір оңламаса, парктан өзіңнен сің шипсы сауытыңны өзің білен біргап кетесін оңламаса, не файданың математика білуінен, инглиз тілінде сөйлешуінен, егісі 100 бал болуынан, не файда, әгер да ол тәрбиесіз болса, әдепсіз болса, кішіні құрмет етерге үйренмесе. Шоға көре мұны балаларға бақшадан, мектептен жамағат милеріне түгіл қонларына сіңдірге керек мұны. Кішімін оңларға тейш ансыз болмай тәрбие. Шоға көре ислам жамағат, мына бұл әйбірге бик зор иқтибар бере. Біз мұсылманлар мұның үрнегі болырға тейш. Бүгін жамағат қайтабыз юлларға. Көплер юл ортасына бәлки емішларын өтеп жүрмәселерде жамағат бүгін шулық машиналарны. Шулық ол бет жамағат кішкенегіне нәжес түгіл, ол бет 5 метрлы машина, 2 тонны ярымны машинаны жамағат бүгін тілесе қоя қойып кетеміз. Шоға көре кімдір машинасы білен өте алмайды тілмірі. Біз машинабызны қойғаннан соң. Тротуар ортасына қойып кете, намазға келгеш машинасын, әби, мұннан да шыға алмай, қоры елген, мұннан да шыға алмай. Аузыннан шығып кетсе бір әрейбір әбінің. Шул машинаң білен бір нәрсе болмас мısың, хам өзің білен.
Шуңа күрә җәмәгать бу шуткай бер түгел. Бу кичкенә бер түгел. Кичкенә бер түгел. Кичкенә ботакны алды ди. Һәм җәннәткә кирде ди. 2 тонналы машинасын калдырып киткәч, кая керәсең ул? Шуңа күрә җәмәгать бу бик җитди бер. Кай вакыт парковка мәсьәләсендә, үзе безнең мәчеттә дә. Соңыннан килде, булды битте, бүтән ишек алдын япты. 20 машина чыга алмый. Килде, Аллаһу акбар, намаз укый. Зурга итеп сүннәтләр укый. Калдырдыңмы, онытма. Фарызны үтәдеңме? Чык. Машинаңны күчереп куй, кардәшләрнең эшкә барасы бар. Кемнеңдер каядыр барасы бар. Китәсе бар. Кирдәген рәхәтләнеп укый, икендегә кадәр утырсаң да була, беркем бер сүз әйтми. Юк, баскан, рәхәтләнеп укый, тегендә берсе кычкырта, берсе сәгатенә карый, берсенең начальник шалтырата. Ярамый җәмәгать. Кешегә зыян салырга ярамый. Шуңа күрә машинагызны каядыр куер алдыннан кат-кат уйлагыз, Аллаһ өчен сорыйм. Кемгәдер кымаучаламыймы? Кемнеңдер юлында калмаганмы? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям 2 төрле каргаучыдан сакланыгыз диде. Сакланыгыз диде. Шуңа күрә менә бу әйберләр җәмәгать бер Сахих Муслимда килә. Бер кеше юлдан барганда ботаклары юл өстенә төшкән иде, агач үскән. Ботаклары асылынып төшкән юл өстенә. Кешеләр менә булай торып китәләр. Шул ботакларны җыйды ди. Ботакларны җыйды ди. Кешеләргә зыян тимәсен әле дип ди. Аллаһ Тәгалә аны шуның сәбәпле җәннәткә кертте ди. Кемдер 3 тонналы машинасын куеп китте, аны кая кертирме икән? Менә шуңа күрә җәмәгать кат-кат уйларга кирәк. Бу әйберләр савап җыям дип, монда гыйбадәт кылам дип, тегендә без үз үстебезгә гынах җыя күрмик. Шуңа күрә җәмәгать юлларны саклыйк. Юлчыларның Аллаһ биргән хакларын кимсетеп, үз үстебезгә Аллаһның ачуын алмыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, мөселман шулдыр диде. Кемнең кулыннан да, теленнән дә башкалар зыян күрмәсләр диде. Бухари Муслим җыентыгында. Шуңа күрә җәмәгать кая гына булсак та Аллаһтан куркыйк, кеше хакына кирип, юл хакына кирип, үз үстебезгә гынах алудан сакланыйк. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим. Ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.